Безнең кызыбыз туганда исән сау сәламәт туган ие, без андый авырту бардыр дип уйламадык та, башка да килмәде. 3 айга кадәр әйбәт үсте ул. 3 айдан соң вес җыюдан туктады. Без аннары Ничек туктады? 3 айдан соң, 3 айга кадәр вес әйбәт җыйды, 3 айдан соң туктады. Без аннары педиатриягә ятып полностью обследование үттек. Бәлки ул вакытта чирен тапмадылар. Аннары Больницага ятканбыз. ДРКБда педиатрия отделениесында ятып чыктык. Аннан соң балага 7 ай булгач, аның күзләре йөри башлады. Без аннарсын ДРКБга невропатологка һәм окулистка бардык баланы күрсәтергә. Алар безгә дарулар язып җибәрделәр, баш миен эшчәнлеген әйбәтләтә торган. Без шуларны эчә башлагач, безнең бала йөгереп йөри торган бала, ул 1 яшьтә йөреп киткән ие. Йөрүдән туктады, утырудан туктады. Без аннары Казан невропатологына язган ие, безнең районныкы буларак безгә 1 ай чират көтәсе. Чират җитә дигәндә, 1 атна калганда бала бик каты кыса башлап, без экстренны ДРКБга скорый белән эләктек. Һәм анда судороглар башланды, баланың да башын карадылар, компьютерный томография белән әйттеләр, сезнең балагызда бик зур яман шеш башында.
борчулар бірде бетіне. Кемгенір бейт ұлын дейінде, бейт зор ақша бүгін жейтли. Өзімізді мұқтажларының орынына қойып барып. Біз бейт мұнда сыналуда ескіліклер түйеп барып. Шушы күннәр бізге қалса, ойлаулы да ауыр хәтті, ауырлықтар яннан бара. Көре тұрып, жан сызламай, дүнияларда яшап қара. Янашәдә кешеләрнең кайгыларын әйдәп үлик, гөнаһлыбыз, әҗәтләрне ярдәм белән бүген түгел. Сабыр итик, devam eden yollarına. Ey Rabbim din, sakla büyük kızlarını, oğullarını. Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.